Bugün ялгышкына biz buradayın деп. Бейіктау районының Өбір ауылында 154 кіші яши медицина ярдәме тиешлі шартларда күрсәтілмеді халық. Фельдшер акушерлық пункты 14 ел эшләми. Хәзер исә авылда бердән-бер фельдшердің эш ставкасын 0,5-тән 0,125-кә калдырырга җыеналар дигән сүз тарала. Ярты ставка өчен аңа айына 10 мең түләнә, янәсе 2 тапкыр аз калачак. Заявлением язылган, кул куелмаган. Фельдшерсыз калу бүген авылда иң күп сөйләшенгән яңалык. Иртә белән тырышка телефонда шундый хәбәр. Илмираны кыскарталар, 0,25%-ка калдыралар дип ставкага дип. Менә шуннан тотындык инде. Сабантойка герләшергә. Бер-беребез белән язышабыз, аралашабыз. Давление бик югарыга күтәрелде. Малайма гына шалтыратты, ул инде килеп шалтыратты скорыйны бик узак көттек. Ну, килеп ярдәм иттеләр, конечно. Рәхмәт аларга. Күпме вакыт үтте? 2 сәгатькә якын. Өбір авылындагы әлеге фельдшер пункты моннан 14 ел элек халыкны соңгы тапкыр кабул иткән. Ул бик тә искергән, шуңа да авария хәлендә инде фельдшер халыкны үзенең шәхси йортында кабул итәргә мәҗбүр. Күп вакытта авыру кич белән барлыкка килә. Кич белән бер нәрсә була. Кешегә авырган кич кирергә тоже күңелле түгел. Менә фак булса бик күңелле булыр. Элек бары рәхәт еле вакыт системаң алып булар, укол кадаты булар. Бүген Өбрәлеләр янына Бейектау районы хастаханасы вәкилләре килде һәм яхшы яңалык җиткерделәр. Бернинди закон юк, бернинди приказ юк, күчмәгән. Ничек бар 0,5 совмещение. Усат амбулаториясында эшли безнең фельдшерыбыз бер ставкага, монда 0,5-кә. Киләсе елга Өбрәдә яңа ФАП та төзәргә шандырдылар. Безнең бар программа халыкка көн күрешне яхшырту, киләчәктә модульный фельдшер-акушерский пункт төзеләчәк. Шулай ук Алат һәм Шуашлы авылларында да яңа медпункт барлыкка киләчәк. Чернышовка белән Каймар авылларында узган ел ачканнар. Бейектау районыннан Руслан Хусаинов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.